Әлшәй кызлары килеп басты. Һаумыгыз, апайдар, кызлар. Ниндәй кайфта, ниндәй тулкынланулар. Тулкынланулар әлбәттә бар. Чөнки без беренче тапкыр байык тапшыруына килдек. Бирешмәбез дип уйлайбыз. Нимә менән шөгыльләнә? Бу ансамбль нисек барлыкка килде? Бу ансамбль безнең әле бик яшь ансамбль. Монда төрле мәдәният һарае хезмәткәрләре, методистлар, художество итәкчеләре, клуб мөдирләре, спорт өлкәһендә эшләүчеләр дә бар, театр режиссер театрлары бар. Әзерләнү нисек булай? Озак әзерләндегезме? Кыен булдымы, авыр булдымы? Нисегрәк? Без бик бергә йыелышып, яхшы гына итеп әзерләндек. Күңелле булды. Ярый кызлар, уңышлар теләйм. Әлшәй алга. Йырлайбыз да бейбез дә калышмайбыз һич кемдән. Йырлайбыз да бейбез дә калышмайбыз һич кемдән. Әлшәйдәр беркемнән дә калышмай. Әлшәйдәр килә. Шулай дип, кадерле дуслар, байыкта төрле хәлдәр булганна без һеҙҙең менән өйрәнеп тә киттек. Көтөлмәгәндәр хәлдәр булһа, кәйефтәр дә ҡырыла, әммә шатлыҡлы көтөлмәгәндәр хәлдәр булһа, безнең зиһендәребеҙ артылып, без ҡыуанып та китәбеҙ. Нисек кенә булмаһын, байыҡ инде. Байыҡтың үҙенең ниндәйҙер, әйтәйек, без аңлап етмәгән энергетикаһы бар. Биеүселәр өсөн генә түгел, хатта минең өсөн дә. Әйҙәгеҙ хәҙер сәхнә түренә Әлшәй районынан килгән Дим бейеү ансамблен сәхнәгә саҡырайыҡ. Арғаяш бейеүен алып килгәндәр улар, шулай уҡ премьера. Уның ҡуйыусыһы Азамат Кәримов. Шулай дип һеҙҙең алдығыҙҙа Әлшәй районының Дим бейеү ансамбле сығыш яһаны, Арғаяш бейеүе булды ул. Арғаяш бейеүе шулай уҡ премьера. Уның авторы Азамат Кәримов. Бик шәп бейеү килеп сыҡты дип уйлайым. Ысынлап та дәртле генә, үҙенә күрә ритмына, темпына ятып ҡына торған, шундай һалмаҡ нисектер мына йәлеп итте инде. Күренеше матур. Мына әллә күлдәктәрҙең төҫтәре шулай парлы-парлы булыуға микән әллә. Йыйнаҡ ҡына, тайнаҡ ҡына булды инде. Һеҙҙең
центрға әдірек білек китте сахнаның білягында, холака ягында эшләнегез көрәк. Шуның гына әдірек күзді камаштырды инде. Сахнәлә гомумән бейгәндә яшь кызлар образын күрһәтәһегезме, я еңгәләр образын күрһәтәһегезме, анда бит яулыкты бәйләп тә күрһәтәләр шулай бит инде. Шул вакытта барыбер да әйткем килә. Яулыкты, маңлайды бөтенләй асып биргән. Һез бит фольклор ансамбле түгел, һез бит яла күрһәтмәйһегез. Сак кына күтәрһегез кашларыгызды асырга кирәк. Әйе, маңлайыгызды асырга кирәк. Шуңа күзләрегез югалып кала. Моны бөтә булган дөньяның авырлыгы һезнең елкәлә һәмәк күренде. Олай түгел бит, мына маңлайдарыгыз асылып киткән, йөзегез дә балкып китте. Һез гомумән икенче төрле бейүгә мына әзерһегез. Безнең мына хореографтарда откинутое положение дигән әйберләр бар, шунда теге наклон там вперед дигән. Шуга мына алга барганда әдрәк алга без әдрәк ятабыз бит инде, Миләүшә. Артка киткәндә арткарак, ул хыгылмалыкты күрһәтә. Һезнең мына монда Нәйлә Шәрипованың әдрәк кенә шул яктарын күрмәй үткәне түетәм микән? Мына диагоналга киткәндә әдрәк кенә тамашасыга караңкырап ул матуррак та күренер инде. Разик, мына мәсәлән, аңланыңмы, нишләп аргаяш бию икәнен? Дөрес әйткәндә юк, аңламаны. Аргаяшта сыккан көймө ул. Аргаяштан сыккан көй балетмейстер Азамат Салават улының безнең мөмкинчелеккә карап ошо бейүдә халгандыр дип уйлайбыз инде. Без каршы килмәдек. Аргаяш районы бит. Чөнки теге менә мин әдлә утырдым, теге әллә булмаһа беринде үзенчәлекле хәрәкәт бар микән, әллә тыпырдатулар бар микән? Мин дә шулай дип уйлаган. Ошо районга я булмаһа аргаяш бию тигәс, әдләнеп утырам, хәрәкәтләр шул ук, бер үк, икенче биюләргә охшаган, хүрәттәр дә шулай гына, шуга әллә һин беринде әйтермен. Мин дә мына Миләүшә мен килешәмен, ниндәйдер үзенчәлекле хәрәкәтләр булыр дип уйлаган. Аны хәзер хатын кызлар сәхнәдә басып торгас, әйтер һүзем юк, минең хис кенә исем тола. Хис тулды минең дә күңелемдә. Азамат агага әйткегелә кай афарин дигән ул. Ул Нориман районындагы премьер эшләп өлгерә, Әлшәй районындагы премьер. Утап сыгайым бөтен әмән, утап. Бөтен Башкортстан биреп сыккан тымак. Кайдан өлгерә, кайдан вакыт табалар? Касанрак куйдыгыз беуде? Безнең был ансамбль 5 ай гына эшләп килә әле. 5 кенә ай. Кемдер беренче тапкыр сәхнәгә сыга, кемдер бәләкәй сакта гына сыккан беренче тапкыр. Афарин. Азамат агай бөтен районнарда булдыра, Аллага шөкер. Ну, Рәхмәт. әлбәттә, менә ни өчен аргаяш бию дигән биюде бейгәнне үзегез аңларга тиеш бит инде. Ни өчен исеме шуны аңлатыгыз әле миңа, зинһар өчен. Һез бейгән сактан Хорга тиешегедән бию куйсаң, һәзгә нимә куйһалар шуны бейгән. Мин шуны гына бию куйсаларда мин шуны аңлата алмаулар аптырата. Әлшәй беюти хәкинсе булыр икән. Шуга әйтеп бер айырмаһы ла охшайды инде. Аргаяш булгас, аргаяш сахас. Шуга күрә нимә бейгәнегез әдрәк бейеп килегез, фикерле сәнгатьтә фикерле иҗатчылар булуы бик кирәк, шулай бит. Кадерле дуслар, әйдәгез, тәүге хандар биюде сәхнәгә сыгарусы өчен Азамат Кәримов өчен ниндәйрәк баһа булыр һезнең? Биюселәр өчен ниндәйрәк баһа булыр? Зур рәхмәт. Шундай матур хандар алдыгыз, киләһә турга үтәһегез. Конашак районының биюен алып киләһегез. Аптырамаспыз, шулай бит инде хәзер. Аргаяш, Конашак, уңыштар һеҙгә. Осрашканга тиклем һау булыгыз. Зур рәхмәт. Әлшәйдән Дим бейү ансамбле Байыктың икенче турында. Әшәйем, һин дә рәхәт яшәйем. Тату тормыш, мул уңышка һиңә рәхмәт әйтәйем. Кыздар, һеҙ ысын күңелдән ошо зур еңеүегеҙ менән ҡотлайым. Һеҙ Байыктың икенче турында тәьҫораттарығыҙ менән бүлешеп үтегеҙсе. Без шул кадәр шатбыз. Жюри ағзаларына ысын күңелдән рәхмәтебеҙҙе әйтәһе килә. Менә беҙҙе беренсе турға үтергә мөмкинселек биргәндәр һәм беҙ үҙебеҙҙе күрһәттек. Матур, талантлы коллективтар күрдек. Үҙебеҙгә фәһем, дәрес алдык. Шу кадәр рәхмәтлебез. Менә һеҙ премьераны бейенегеҙ бит инде. Премьераны бейеү нисек булды бына? Сәхнәгә тәүге тапҡыр бейеүҙе алып сыҡтығыҙ. Нисек? Тулҡынландырҙы, сөнки ул премьера. Аны жюри ағзалары нисек ҡабул итә? Беҙ әле белмәйбеҙ. Етмәһә, беҙ Арғаяш районы халҡының бейеүен уҡ килдек. Шуңа һорауҙар күп булды. Нишәп Әлшәйҙәр Арғаяш бейеүен бейене тип. Кемдәргә һеҙ бөгөн рәхмәтлеһегеҙ? Азамат Кәримовка рәхмәтлебеҙ. Нуриман районынан килеп беҙгә менә бейеү һалды. Һәм дә рәхмәтлебеҙ мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәренә. Район мәҙәниәт үҙәгенең начальнигы Мирғасим Факил улына, ул беҙгә өсөн ҡайғырып, көйәнеп көйөп ултырҙы.
һәм дә район администрацияһына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Әлшәйдәр булдырдыгыз. Ура!